Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышта. Сола белән кола арасы, үзара салым акчасын җыю һәм куллануны һәр кайда үзенчә хәл итәләр. Бәхет өчен күп кирәкме? Актаныш районында гаилә мәктәбе дип исемләнгән дәресләр башланды. Бүген Татарстан Республика рәисе Рөстәм Миңнехановның туган көне. Ул заманча, актив һәм нәтиҗәле сәясәтчеләрнең берсе. Рөстәм Нургали улы һәр вакыт эшлекле очрашулар үткәрә. Республиканың барлык районнарында да шәхсән үзе йөри. Эре предприятиеләрдә һәм кече фермаларда була. Спорт уеннарында һәм мәдәни чараларда катнаша. Республика халкы белән һәр даим аралаша һәм диалог өчен һәр вакыт ачык. Аның социаль шелтәрләре күптән кешеләр белән турыдан-туры сөйләшү чыгына үрелде. Ул бөтен нәрсә белән кызыксына һәм беренче чиратта татарстанлыларның яшәү һәм эшләү өчен уңайлы шартлар тудыру буенча күп санлы программаларның башында тора. Безнең Татарстан дәүләт радио компаниясе да күп санлы котлауларга кушылабыз һәм Рөстәм Миңнехановка һәр вакыт беренче булып калуын телибез. Башка темаларга. Казанда ишек алларының мәгълүмати модельләре булдырылачак. Безнең ишек алды республика программасы 3 ел эшләү дәверендә 1356 күп фатирлы йортның территориясын төзекләндергән, быел исә 274 ишек алдында төзекләндерү эшләре планлаштырылган. Башкалабызда программаны тормышка ашыру ахырына 2300 ишек алды төзекләндереләчәк дип көтелә. Республиканың Дәүләт Советы рәисе, Татарстан халыклары ассамблеясы Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин танылган казах драматургы Мөхтәр Ауезовның улы, дипломат, сәясәтче һәм җәмәгать эшлеклесе Мурат Ауезов белән очрашты. Очрашу республика парламентында узды. Мурат Ауезов җитәкчелегендәге иҗат, фәнни һәм эксперт җәмгыяте вәкилләре Татарстанга фәнни-гамәли конференцияда катнашу һәм казах язучысы һәм драматургы Мөхтәр Ауезов әсәрләре җыентыгын тәкъдим итү өчен килде. Китапны тәкъдим итү бүген 1 мартта республиканың милли китапханәсендә узачак. Казанда нәшер ителгән басма күренекле казах язучысы, драматург һәм галим, Ленин һәм Сталин премиялары лауреаты Мөхтәр Ауезовның тууына 125 ел тулуга һәм Россия белән Казахстанның дипломатик мөнәсәбәтләре урнашуга 30 ел тулуга багышланган. Әлеге басма Казахстанның Казандагы генерал консуллыгы, Казахстан Республикасы Тышкы эшләр министрлыгы, Казан университетының филология институты ярдәмендә татар телендә бастырылган. Шулай ук парламент җитәкчесе милләтара тынычлыкны һәм татулыкны саклау мәсьәләләренә дә аерым тукталды. Күп милләтле республикада Татарстан халыклары ассамблеясы эшчәнлеген оештыру үз нәтиҗәләрен бирде. Казахларның милли мәдәни автономиясе ассамблея эшчәнлегендә дә бик актив катнаша. Счастлив, я рад. Я думаю, что это событие, которое намного шире, чем субъективный мир каждого из нас. Казаха, татар и так далее. Так? Мин бәхетле, бик шат. Минемчә, бу һәр кайсы безнең субъектив дөньясыннан күпкә киңрәк вакыйга. Без яңа тарихи чорга, зур үзгәрешләр вакытына керәбез. Безгә бер-беребезгә тарихи яктан якын булган халыкларның тәҗрибәсе гаять мөһим. Безнең тамырлар ким дигәндә 2000 ел тарихта үзара бәйләнгән. Үзара салым темасы һәр вакыт актуаль булып кала бирә. Халыктан җыелган һәм дәүләттән бүлеп бирелгән өстәмә акча хисабына республикабыз районнарында шактый күләмдә зур эшләр башкарыла. Ягъни юллар салына, зират тирәләре тотып алына, һәйкәлләр тәртипкә китерелә. Быел да районнар бу эштә активлык күрсәтәме? Буа районы мисалында карыйк. Микерле авылы урамы буйлап хәзер машиналар да чабып кына тора. Җәяүлеләрнең дә аяклары җиргә тими. Такыр тигез яңа юлдан йөрүе рәхәт соң. Тик бу хәзер туган уңайлыклар. Моңа кадәр урамның икенче башына чыгу мең газап була. Вот по этой дороге раньше мы лазили чуть ли не на коленях, в калошах выходили на дорогу. Элек бу юлдан обаланып диярдек йөри идек. Галош киеп урамнан чыгабыз, оннан аны туфлига алыштырып шәһәргә китәбез. Как я себя с детства помню, непролазная грязь у нас была. Үземне белә башлаганнан берде авыл урамнары пычрак булды. Бездә кара туфраклы җир булгач, яңгырлы көннәрдә йөрергә бик авыр иде. Булар барысы да үзара салым акчасы хисабына тудырылган шартлар. Микерле авыл җирдегенә 5 авыл керә. Биредә яшәүче халык бу мәсьәләдә бик актив.
Начиная с 2014 года... 2014 елдан башлап бик күп эшләр башкарылды. Юлларга таш түшәлде, зират тирәләре яңартылды, урамнарда утлар куелды. Бер елны үзара салым акчаларын су шелтәрләрен проектлауга юнәлдердек. Үзара салым акчасы җыеп, кайбер эшләрне үз көчләре белән башкарып чыгу тәҗрибәсе дә бар мәкерлеләрнең. Дәүләттән бүлеп бирелгән өстәмә средстваларның файдасын күреп, кеше ватаннарын яшәтү өчен зур эш алып бара авыл халкы. Үзара салым программасы 5 ел шәһәрдә дә эшләп килә. Бу дәвердә Буада 10 километр чамасы тротуар салынды. Узган ел шәһәрне 33 өлешкә бүлеп, средствалар аларның һәрберсендә яшәүчеләр теләге буенча файдаланылачак дигән карар кабул ителде. Тик ни кызганыч, буалылар моңа бик җитди карамады. Салым җыюда актив катнашмады. Бу исә үз чиратында эшне тоткарлый. В поселке Западном всего лишь 199 метров смогли сделать. Көнбатыш бистәсендә 99 метр озынлыктагы тротуар. Кайбер урыннарда алар бөтенләй кыска. Каядыр 10, кай тирәдә 15 метр тротуар җәелде. Хәзерге вакыттан халыктан үзара салым акчасын җыю дәвам итә. Ни кадәр активрак булсак, шәһәребездә шул кадәр күбрәк уңай үзгәрешләр булачак. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Юл хәрәкәте иминлеге инспекторлары отрядлары булдырылганнан соң ярты гасыр узган. Быел әлеге хәрәкәт барлыкка килүенә 50 ел. Алар республикабызның күпчелек районнарында да оештырылган. Нурлатның юл хәрәкәте иминлеге инспекторлары мәктәп укучылары өчен Россия Ичке эшләр министрлыгының Нурлат бүлегенә экскурсия оештырды. Укучыларга биредә урнашкан музей экспозициясын күрсәттеләр, тарихы белән таныштырдылар. Здравствуйте, дети! Бусагадан ук дежур часть эше белән танышу. Балаларны музейга чакыралар. Укучылар арасында 3нче сыйныф укучысы Илназ. Ул хезмәткәр Альмир Каюмовның оныгы. Ул күп еллар ЮХИДИда эшләде. Илназ бабасын фотосурәтләрдә күреп алды. Я удивился, когда узнал, что мой дедушка тут работает. Я думаю, что он был смелым, отважным и умным. Кунакларны Ичке эшләр министрлыгы музее экспозициясе белән таныштыралар. Хукук бозулар һәм аларның нәтиҗәләре турында белү комачауламый. Балаларның игътибары хукук саклау хезмәте ветеранында. Аның ничек эшләвен, бүләкләре, хезмәт елларында якты мизгелләре кызыксындыра. После армии пришел работать в органы внутренних дел. Мне очень понравилась работа полиции. Возможно, в будущем я стану либо полицейским, либо криминалистом. Экскурсия, полиция бүлеге белгечләре белән аралашудан алган тәэсирләре белән уртаклашты. Бик күп яңалыклар белделәр. Алда да танып белү, ягъни профилактик чаралар күп әле. Айзилә Батырханова, Гүзәл Сәмәрханова, Тимур Новиков, Илмира Туктарова, Татарстан яңалыклары, Нурлат районы. Татарстанда яшел сигналга сәяхәт дигән бәйгегә гаризалар кабул ителә башлады. Бәйгедә юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәүне алга сөргән яшь шагыйрьләр һәм язучылар катнаша. Бәйге март-апрель айларында узачак һәм аның төп максаты татар телен популярлаштыру, шулай балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләрне һәм кече сыйныф укучыларын юлда иминлек кагыйдәләренә өйрәтү. Конкурста 14 яшьтән алып 35 яшькә кадәрге шагыйрьләр һәм язучылар катнаша. Җиңүчеләрне 2 номинациядә билгеләячәкләр. Җәяүленең дуслары, ягъни мәктәпкәчә һәм кече яшьтәге балалар өчен әкият яки фэнтези жанрларында проза һәм мөгъҗизалы юллар, мәктәпкәчә һәм кече мәктәп яшендәге балалар өчен шигърият. Бәйгегә гаризаны бүгеннән 1 марттан 4 апрельгә кадәр экранда күрсәтелгән электрон почта адресына юлларга мөмкин. Татарстан язучылар берлегенең Тукай клубында язучы, прозаик, публицист Гаяз Исхакый исемендәге әдәби премиясе лауреаты Лукман Закирның 95 яшьлек юбилее уңаеннан әдәби музыкаль кичә булып узды. Чарада язучының каләмдәшләре, җырчылар катнашты. 80 яшьлек карттан 95 яшьлек җегеткә тирән ихтирамым. Бүген бик мәгънәле вакыйгага лаек көн. Безнең арада язган кешеләр байтак, йөзләгән, ләкин бездә генә түгел, бүтән халыкларда да 95 яшьлек язучының, улуг шәхеснең бәйрәмен үткәрү, һәм безнең арада басып тору үзе бер зур вакыйга дәрәҗә.
Лукман Закирның исеме җисеменә туры килә. Ул озын гомерле, озак яшәүче дигәнне аңлата. Тик тормас Лукман ага һаман да каләмен ташламый. Аның каләме тарихи теманы, авыл хуҗалыгы мәсьәләләрен, хәрби техника, космос, тәрбия мәшәкатьләрен дә читләтеп узмый. Биографиясе гомер юлы бик кызыклы. Ул Мамадыш районының Төбән Шма дигән авылда туган, шундый татар авылында укып, татар мәктәбен тәмамлап, 7 класстан соң китә инде ул. Хәрби училищега һәм гомере дөресен әйткәндә урыслар арасында үтә. Безнең исемездә Огонек булсынманда, менә Мәскәүдәге нинди сүз ирегә чыккач, нинди шундый либерал азатлыкка чакырган матбугат чаралары булмасын, Лукман абыйның язмалары тез чыгып тора иде. Алар озын түгел, кыска гына, кичкенә, әмма төшкенә диләр бит әле. Biz aның шушы иҗатын бәяләп, Язучылар берлеге идарәсе аны Гаяз Исхакый премиясе белән бүләкләгән иде. Бик зур рәхмәт бу медаль Гомелевский дә кадерле. Тукай дигән дә кадерле тавышы. Мин Гаяз Исхакыйның единомышленники. Ул да идел Урал турында уйлага. Мин дә шуның турында уйлыйм. Муса Шәриф тормышка ашырырга маташкан. Юбилярны Татарстанның халык язучысы Рабит Батулла, Аксакаллар шурасы рәисе Рәүф Ибрахимов, Язучылар берлегенең әдәби тәрҗемә һәм рус әдәбияты консультанты Галина Зайнуллина, язучы Газинур Марат котлады. Безнең уйларыбызны татарның күңелендәгесен дөньяга ишеттерде, дөньяга таратты, Голсамикка тапшырды. Шулай бит, кунагай. Ул шушындай бүтән дөньяга кызыклы язучы. Мин әгәрдә Звезда Поволжьеда Лукман Закирның язмасы чыкмаса, бик кызыксызлык бар миңа. Сен шушы авиатор. Һәм мин дә бит авиатор. Күп укыдым сине, Лукман. Бүген син мине тыңлап тор. Хатыннар бәбри тудырган ир-затларны туган җир. Лашын ир дисәң, ул нинди? Ул безнең Лукман. Кичәнең алып баручысы һәм сценарий авторы Хәбир Ибрахим Лукман аганың эчкерсезлеген, күңел халәтен күз уңында тотып язган. Ләлә Зайнуллина, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Республикабызда эшче һөнәрләргә зур игътибар һәм өстенлек бирелә. Шунлыктан районнарның уку йортларында, ягъни техникум, көллиятләрдә һөнәри белгечләр әзерләү мөһим эшләрнең берсе. Саба районында белем бирүче аграр көллияте дә шуның ачык мисалы. Сабадан безнең чираттагы репортаж. Эш көне башлану белән көллият бинасы тынып кала. Студентлар һәм укытучылар коллективы өчен җанлы тормыш нәкъ менә кабинет ишекләре артында башлана. Барысы да көллият кануннары буенча: йога, сәламәтлек дәресләре, линейка, иртәнге аш, дәресләр, практик күнекмәләр, өстәмә шөгыльләр бер-бер артлы үтә тора. Үзенең тарихи юлын 1980 елда һөнәри белем бирү училищесы буларак башлаган оешма еллар үтү белән дөресрәге 2009 елдан аграр көллият статусын ала. Биредә бүгенге көндә авыл хуҗалыгында эшләүче белгечләр әзерлиләр. Минем киләчәктә үземнең тормышны КАМАЗ шоферы булып бәйлисем килә. Игелекле колхозда эшләргә, икмәк ташырга, шуны теләгем минем. Көллият механизаторлар, техниклар, хисапчылар, төзүчеләр, пешекчеләр, программистлар белгечләре буенча белем бирә. Кулына диплом алганнарны авыл хуҗалыгының һәр тармагында да кабул итәләр. Шулай ук башка юнәлешләрдә дә киң мәйдан. Уку йортының матди техник базасы да елдан-ел туллана, яңа укыту җиһазлары белән баетыла. Ел сайын шактый гына күләмдә без районга, республикага белгечләр әзерләп чыгарабыз. Һәм алар әйтерен бүгенге көндә үз юлларын табып, аның мин барсыдаган авыл хуҗалыгында эшли дип әйтмим. Һәрбер кеше үз тармагын таба. Һәм шушында алган тәрбиясен, белемен кулланып, семьясын матур гына балаларын ашатып, ишертеп, һәм инде хөкүмәтебезгә, районыбызга ярдәм итә.
Саба аграр көллиятын сайлаган егет-кызлар бирдә һөнәри белгечлекләр үзләштерү белән беррәттән рухи тәрбиядә алып, җәмгыятькә үз урынын табардай һәм тормышка нык әзерлекле шәхес булып формалаша. Уку-укыту программасының асылы да шушы нигезгә корылган. Без аларны тормышка чын кешеләр булсын дип әзерләп чыгарабыз инде. Менә шулай Саба аграр көллиятендә тәүлекнең һәр сәгате файдалы, нәтиҗәле булсынга көйләнгән. Эльза Әхмәтҗанова, Райла Галәвина, Айзат Шәрәфиев, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Бу көннәрдә Салих Сайдашев исемендәге зур концертлар залында күренекле шагыйрь Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Илфак Ибраһимовның ул Мөхәммәд Мирза тәхәллүсе белән иҗат итә 70 яшьлек юбилеена багышланган Мәңгелек юлында дип исемләнгән әдәби-музыкаль кичә булып узды. Чарадан Динә Нәҗметдинова репортажы. Татарстан Республикасы Хөкүмәте Мәдәният министрлыгы тарафыннан сезне улуг юбилеегыз белән ихлас белән тәбрик итәбез. Мөхәммәд Мирза 1952 елның 3 декабрендә Татарстанның Актаныш районы Чалманара авылында дөньяга килә. Кечкенәдән үк иҗатка гашык булып үсә Мирза. Язган һәрбер шигырендә, поэмасында балачак һәм авыл хатирәләре чагыла. Шагыйрь үсә төшкәч Казан дәүләт мәдәният институтында бергә укыган Раушанияга гашык була. 45 еллык уртак тормышыбызның бетем мәгънәсе ике кызыбызда, улыбызда һәм алар янында тагын 5 ыныгыбызда ди юбиляр. Ayrı kalkışının, imanına yakın etken Rabbim tövbe etken her çatışını. Şunna, ışkı sözüne etken sahbi. Hayal Allah'a yumursun, yine yenen etken habat ya, berip etken tukay turasın. Юбилей кичәсе Россия Федерациясының һәм Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Рөстәм Абязов җитәкчелегендәге Ля Примавера, Казан камера оркестры һәм Ильяс Әүхәдиев исемендәге Казан музыка көллиятенең татар хоры чыгышы белән башланып китте. Doğrusunda beni bilsir, biz Мәңгелек yolunda diye yazar idi şair Mehmet Mirza. Şair olarak elbette o nefislerini bütün dünyaya seçti. Hem o Serbiyadan tutup edebi bir vakıaga evrildi. Şair yazmışına evrildi. Юбилей кичәсендә килгән тамашачылар өчен Мөхәммәд Мирза иҗат иткән шактый шигырьләр, поэмалар яңгырады. Тамашачының шигъри сүзгә сусаганлыгын күрү, тыймлау күңелгә аерым бер рәхәтлек бирә, киләчәккә өмет уята. Динә Нәҗметдинова, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Гаилә кору, тормыш кыйммәтләре, дини тәрбия. Актаныш районында гаилә мәктәбе дип исемләнгән дәресләр башланды. Алар ай сайын үткәрелә. Чираттагы шундый дәрес районның мәктәп укучылары өчен оештырылды. Яшүсмерләр бәхетле гаиләне ничек күз алдына китерә? Бу сорауга җавап алдагы язмада. Никах бу мәхәббәт үзәренә генә корылырга тиеш түгел. Менә гашык булдың да бер-береңә, шундый гаилә корган түгел. Һәр нәрсә эшләсәң дә, синең төпле бер максатың булырга тиеш, ниятең дөрес булырга тиеш. Районның имам мөхтәсибе Руслан хәзрәт Мортазин укучыларга никахлашу йолалары хакында сөйли. Биредә югары сыйныф укучылары. Гаилә кору турында уйларга әлегә иртәрәк булса да, бәхетле гаилә һәм ир белән хатын арасындагы мөнәсәбәтләр турында үз күз алаулары бар инде. Безгә бик матур чара үткәрделәр. Бик күп мәгълүматлар сөйләделәр. Алар безгә бик файдалы булачак киләчәктә. Руслан хәзрәт яшүсмерләрнең рухи сәламәтлегенә игътибар юнәлтсә, район үзәк хастаханәсе баш табибы урынбасары Анжелика Хөсәйнова аларның физик сәламәтлеген күз уңында тотып чыгыш ясады. Мондый чаралар шуңа күрә дә бик әһәмиятле. Яш гаилә мәктәбе дәресләренең кирәклеген районның өлкән психологы Фәхимә Зиннуровна да ассызыклады. Булачак тормыш иптәшеңне сайлаганда дөньяга карашлар туры килүе мөһим ди ул. Алдан белеп тору, ишетү, ихне белмәдем бит, ялгыштым дигәнче, кара, менә ялгышырга ярамый дип, үзеңә үзең әйтергә тиешсең. Бу гаилә мәктәбе дәресләрендә без инде ничек иттереп гаилә кору серләре, ничек иттереп үзеңә дөрес һөнәр сайлап, һәм инде үзеңә сайлап алган тормыш юлдашы белән гомерлеккә, гомереңнең ахыргы көннәренә хәтле бергә инде тормыш корып, матур иттереп балалар үстерү турында инде сүз алып барабыз. Киләчәктә менә шушы әйтелгән фикерләргә колак салып, үзләренә дөрес иттереп тормышларын корырлар дип инде ышанып калабыз. Гаилә мәктәбе дәресләре ай сайын диярлек
үткәрелеп, яшь буынга дөрес тәрбия бирү юнәлешендә эшли. Киләчәктә язылышучылар саны артыр, моның белән бергә җирлекнең демографик хәле дә яхшырыр дигән өметтә калалар район ЗАГС бүлегендә. Алия Галиуллина, Альбина Султанова, Марат Саррахов, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы. Татарстан мөфтияте 22 көннән җитәчәк изге Рамазан айы уңаеннан җәмәгать урыннарын иң матур бизәү буенча Нурлы Рамазан дип исемләнгән бәйге игълан итә. Республикада изге ай мохитен тудыру һәм бәйгедә катнашу өчен иҗтимагый, коммерцияле, шәхси, дәүләт, дини һәм башка оешмалар чакырыла. Моның өчен алар халыкка хезмәт күрсәтү урыннарында, ягъни кафе һәм рестораннар, кибетләр һәм сәүдә үзәкләре, салоннар, мәчетләр, уку йортлары кебек төрле биналарның керү өлешен бәйрәм итеп бизәргә тиешләр. Иң матур бизәлешне башкаручыга хаҗга юллама бүләк ителәчәк. Бәйгенең калган җиңүчеләрен шулай ук мактау кәгазьләре һәм истәлекле бүләкләр көтә. Бәйге Рамазан аеның 1 көненнән, ягъни 23 марттан алып үткәрелә. Финалга чыгучылар 16 апрельгә кадәр билгеләнәчәк. Тулырак мәгълүматны экранда күрсәтелгән телефон номеры аша белергә мөмкин. Исламда беренче адымнар. Түбән Кама районының Үзәк мәчетендә намаз бәхет ачкычы дигән проектның 7нче сезоны башланды. Тәҗрибәле остазлар 5 дәрес эчендә ислам диненең асылына төшенергә, намаз укырга өйрәтәләр. Укулар түләүсез. Шундый дәресләрнең берсендә Түбән Камадагы хәбәрчебез Альбина Валиева да булып кайтты. Шәкертләребезгә әзерләдек менә шундый бүләкләр. Менә монда бөтен аңлатмалар бар. Һәм менә шундый намазга өйрәнү торган ковриклар бар. Исламда беренче адымнар ясаучылар өчен уку әзбәпләре әзерләнгән бар, тик теләк кирәк ди Гөлнара Хөсәенова. Бу инде 7нче сезон. Безнең Аллаһ каршында иң олуг гыйбадәтебез ул намаз. Намаз ул кешенең иң төп бурычы дип санала. Шуңа күрә менә без намаз бәхет ачкычы дигән укуларны башлап җибәрәбез. Рус һәм татар төркемнәре аерым оештырылачак. Ирләр һәм хатын-кызлар аерым укыячаклар. Уку программасын Түбән Кама мөхтәсибәте төзегән, аның төп асылы 5 дәрес эчендә намаз укырга өйрәтү. Узган ел тәҗрибәсе күрсәткәнчә, Түбән Камаларда ул зур кызыксыну яткан. Укуга сез дә кушыла аласыз. Дәресләр түләүсез. Альбина Вәлиева, Рафаль Ракыпов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камадан. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Берничә минуттан соң эфирны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бүгенге тапшыру тулаем Татарстанның халык артистлары Рабига Сибгатуллина һәм Фәрид Хатипов иҗатларына багышлана. Мин Шулпан Әмири сезгә хәерле имин көннәр теләп, бүгенгә сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.